Ул республиканың беренче хөкүмәт башлыгы. Аны оештыручы, аны барлыкка китерүче һәм инде дәвамчылыгын тәэмин итүче кеше. 26 яшында хөкүмәт башлыгы. Без бит андый ниләрне малай-салай дип кенә саныйбыз бүгенге көндә. 44 яшында китеп бара дөньядан. 44. Әле бит 44 яшьтә әле ул тулы өлгерү түгел бүгенге көн өчен. Бүгенге көндә алар өлгергән. Шушы ачлык мәсьәләсе буенча тәнкыйтьләр, шушы әйтик, татар-башкорт проблемасында кадри рәвештә үз фикерен үткәрә алмаганлыктан гаеплеләр. Ул аңардан тормый. 10 миллион ярым пот икмәк җыю развёрсткасы бирелә. Шушы развёрстканы үтәү турында халыкка өндәмә кабул ителә. Хөкүмәт тарафыннан, Сәйд Галиев хөкүмәт тарафыннан. Шамил Усманов бу өндәмәгә кул куйды. Ни өчен мин үз халкыма үлем карары чыгарырдай документка кул куясым килмәде. Шуннан да бу үлем карарын чыгарырдай документ була. Шушы республика вакытында барлыкка килмәгән булса, без аны суверенлаштыра алмаган булыр идек. Аны суверенлаштыру өчен, бәйсезлеген булдыру өчен җирлек юк булмас иде. Республика барлыкка китерү ул бик зур вакыйга ул. Кичкенә җирлектә булса да, аз гына хукуклы булса да, ничек кенә булмасын, ләкин ул барлыкка килгән һәм 90-нчы елларны без аны чын мәгънәсендә суверен дәүләт итеп игълан итә алдык. Сәйд Галиевның өлеше монда искиткеч зур.